Сәлем, қадірлі тамашашыларыбыз, ижат сүйуші дусларыбыз, йолдышықларыбыз һәм ижат білен қызықсынушы тамашашыларыбыз. Енеден Созвездие Йылдызлық фестивалі йолдышықлары турында, йолдышықлары тұрмышына бағышланған тапшыру эфирда. Йылдызлық мезгіллері өз үшін башлайды. Гадәти рәвештә, қадірлі тамашашылар, қонақлар біздің студияға келелер. Яйсе біз алар білен ілімтәдә тұрабыз. Тик менә бүген біз үзебез қонақта. Һәм хәзер мен сезне тапшыруыбызның төп геройлары белән таныштырырга әзер. Һәм дуслар, өйдән килгән тавышларны ишетеп, безне көтәләр дигән фикергә киләбез. Әйдәгез, танышырга ашыгыйк. Лилсанна Ратанварчи, Добро пожаловать. Менә без сезгә дә кунакка килдек. Утырып, Наконец-то. утырып сөйләшергә әйдәгез. Менә шулай, дуслар, тапшыруыбызның төп геройлары. Дорога из города бию театры студиясы, Созвездие Йылдызлык фестиваленең 2 мәртәбә гран-при иясе, студиясы җитәкчеләре дип әйтим инде бу Лилия Александровна, Айрат Анварович Пагаудиновлар. Менә шулай итеп, икесе бергә алар биюгә гашыйк булып, шундый зур, шундый сәләтле һәм зур нәтиҗәле бию төркеме оештырдылар. Һәм без тапшыруда бүген сүзебезне алар турында алып барачакбыз. Здравствуйте. Исәнмесез. Дуслар, әйтмичә булмый, чөнки без бүген монда өчәү генә түгел. Менә көлеп торасы килә. Бүген студияның төп төркеме, бош төркеме шулай ук безне каршы алды һәм алар белән дә таныштырасым килә. Әйдәгез, аларга да сәламнәр юлыйк. Һәм безгә, дуслар, бу йортта бераз кысанрак. Шуңа күрә Лилсанна, Айрат Анварович, сезнең бик матур бакчагыз да бар. Бәлки Biz hozir boribіз да бокчаға шығабыз. Әйдәгез, дуслар, бакчага. Карагыз әле, дуслар, менә шундый җылы мөнәсәбәтләр, бер зур гаилә кебек утырабыз без һәм әлбәттә инде менә шундый зур гаиләнең тарихы да бардыр. Быел Дорога из города бию театрына 25 ел, моны да беләбез без, һәм сорау туа, ничек башланып китте сезнең бию тормышы? Кем башлый? Строго говоря, 25 лет. Беренче тапкыр Дорога из города үзен халыкара фестивальдә күрсәткән чактан 25 ел узды. Бу 95-нче ел иде. Беренче тапкыр безнең Казанда фестиваль, бию марафоны үткәрелде. Һәм безнең беренче чыгышыбыз хәтта опера һәм балет театры сәхнәсендә иде. Менә безгә бәхет елмайды, шулай бит. Хәзер безнең балаларыбызга анда эләгер өчен бик күп репетициялар, сайлап алулар аша үтәргә кирәк. Ул вакытта яңа гына мәдәният институтын тәмамлаган бию төркеме шулай җиңел генә 90-нчы елларда опера театры сәхнәсендә үз иҗатын сынап карый алды. Бик карадык. Һәм теләгебез ортагына барды. Ул вакытта без зур бию төркеме турында, балалар бию студиясы турында уйламаган идек әле. Тик әйтер сүзләребез бик күп иде. Идеялар, алга таба бару теләге. Һәм минемчә иң мөһиме 25 ел эчендә бу теләк бер дә кимеми. Бу шул кадәр куандыргыч, һәм менә хәзер балаларга караганда алар һичшиксез туктый алмаганнарын күрәсең. Алар бер урында утыра алмаганнарын беләсең. Мин шатланам. Бәлки Айрат Анварович белән безнең дә өлешебез бардыр. Бәлки кайчандыр без аларга бию чирен йоктырдык, берләштердек аларны һәм хәзер алар үз фикерләрен белдерә алалар 25 ел узгач. Бу егетләр, кызлар Дорога из города балалар студиясының беренче чыгарылышы дип әйтсәк тә була. Башта Дорога из города ул студентлар иде. Нәкъ хәзер сезнең яшьтә идек без, мәдәният институтын тәмамлаучылар. Әлбәттә, ул вакытта бернинди балалар турында без уйламый идек. Үз кызыбыз әле тумады ул вакытта. Һәм әкренләп бии торып, без яныбызда фикердәшләр булу кирәген аңладык. Безгә бу бик кирәк икәнен җаныбыз тәнебез белән тойдык. Әлбәттә, читтән кешеләр киләләр иде, идея белән янып китәләр
иде, ләкин үзең үстергән, русча әйткәндә, плоть от плоти булган фикердәшләрең булуы, синең белән бергә булучылар, синең артыңнан иярүчеләр генә түгел, ә сиңа да кирәк чакта ярдәм итүчеләр булуы күпкә кыйммәтрәк. Менә Лейсанны бик күп итеп сөйләде «Дорога из города» бию театры идеясы турында, ничек барлыкка килгәне. Ә менә сез, Айрат Анварович, менә шундый сорауга җавап бирегез әле. Бу бию театры барлыкка килү өчен сезгә бит Лейсанны белән очрашырга кирәк. Ничек таныштыгыз сез? Без Лилия белән курсташлар идек. Һәр елны без балетмейстер сәнгате я бию композициясе имтиханын тапшыра идек. Һәм бер елны шулай килеп чыкты. Мин курсыбызның бүтән постановкаларында биедем. Ә безнең курста 24 кеше иде. Һәм мин һәрберсендә биедем. Әлбәттә, үзем мин берни дә куймадым. Һәм Лилия Александровна педагог янына килеп, әйдәгез без Айратка ярдәм итик, һәм мин аның белән берәр номер уйлап чыгара алам. Педагоглар каршы килмәделәр, һәм шул чактан безнең уртак иҗади тормыш башланды да инде. Без бик кызык номер куйдык. Бу союзны официаль рәвештә рөхсәт иткән педагогның исемен белергә тиешләр. Әйе, бу Надежда Дмитриевна Мусина иде. Һәм шул мизгелдән иҗатыбыз барлыкка килде. Дүртенче курста чыгарылыш мәҗлесенә без дуэт ясадык.
Вот, очень красивый танец. Минемше бик матур бию булды ул. Но это было, Кушлар дип исемләнде. как сказать, Шундый такой душевный. күңел теләге булып чыкты ул. Һәм шулай итеп ике аккош булып, дуслар, менә сез тормыш буенча юл тотасыз, тормыш алып Мы можем барасыз. рассказать о том, как Иҗади творческий союздан союз гаилә тормышының переродился барлыкка в семейный. килгән сөйли алабыз. Менә бергәләп бийгән биюләрегез истәме сезнең? Нинди биюләр бийдегез? Ой, мы танцевали разные Без танцы. төрле биюләр башкардык. Без халык биюләрендә бийдек. Халык биюе буенча безнең Сергей Дементьевич Сентябов иде, бик яхшы педагог. Һәм аның үз студентлар төркеме бар иде. Без Лилия белән анда пар булып бийдек. Танцевали в Танцевали. паре. Шундый күңелле вакыт иде. Әлбәттә, институтны тәмамлагач, Когда мы без бию эшен дәвам иттек. закончили институт, Һәм менә 95 елда без 4-5 кеше и вот в 95 студентлар җыеп нас было всего 4. төркем оештырдык. Студенты. Да, ребята, Бүтән студенты курслардан да очень студентлар потянулись. кушылды. Те ребята, Безнең которые были постановкаларны интересны нашей постановке. То есть ошатканнары. периодически у нас участвовали Биюләрдә много вакыт народу, белән но бик күп кто-то кеше катнаша прям иде, ләкин из постановкалардан постановки постановкаларга в этот раз будем танцевать. күчүчеләр дә бар иде. И вот Менә таким шулай образом у нас итеп, появилось 4 четверо фикердәш народу. барлыкка килде. Первые ребята Хәзер алар не еракта, очень далеко, кем в Москве, Мәскәүдә, кто кем где. кайда, Вот. И кемдер таким образом, дәүләт а, ансамбле кто-то вот солисткасы солистка булды. ансамбля Лилия Мәсәлән, менә Сорокина Лилия была, Сорокина. Алсу в Москве там. Алсу И Мәскәүдә таким хәзер. образом мы думаем, а чего бы нам? Шулай итеп, Пойдём-ка мы әйдәгез выступим әле. Фестивальдә фестиваль. катнашып карыйк әле дигән уйга килдек. Фестиваль таким образом. Гариза тапшырабыз. Нужно название. Төркем исеме Названия юк. нет.
Нишләргә тиз рәвештә уйлап табырга кирәк. Исемдә хәрәкәт, движение, яисә юл, дорога сүзе буласын мин төгәл белә идем. Чөнки бу төп безне билгеләүче, безгә хас булган, безне алга өндәүче, гел булучы хисләрне билгеләүче сүзләр иде. Юл, дорога. Карапны ничек атыйсың? Ул шулай йөзәчәк тә бит инде. Менә шулай йөзәбез дә. Ни өчен из города, шәһәрдән? Ул вакытта каядыр китәсе килә иде, котыласы килә иде. 90-нчы елларны кем хәтерли, барыгызга да сәлам. Бу бик авыр вакытлар иде. Ул елларда яшәгәннәр аңлый. Каядыр китәсе, аерыласы килгәнен. Шулай дорога из города төркеме барлыкка килде. Менә созвездие йолдызлык белән беренче очрашуыгыз нинди иде? Истәме? Это было Бу какой же это год был? ниченче Это ел было булды так давно икән. уже. Бик күптән булган Я хәл уже бу. неоднократно рассказывала Мин о күп том, тапкыр что сөйләдем инде. созвездие Йолдызлык вообще безнең сыграло студиябызның ключевую роль аякка в басуында становлении нашей төп роль студии, это уйнады. точно, Чөнки абсолютно. без студияны Потому что, когда мы оештырганда создали студию, бик күпләр на тот момент студия очень оештыралар много, иде многие создавали һәм студию, үз и, урынында фактически калу, удержаться, ничектер ну, аерылып как туру бы, бик каким-то авыр иде. образом выделиться, каким-то образом, Чөнки было без бик очень күп тяжело, вакытны потому үзебезгә что дә багышладык очень инде. долго Төрле занимались илләрдә собой, биеп мы йөрдек очень долго һәм танцевали, балалар мы бию ездили по студиясын разным оештырабыз странам. дигән И на тот вакытта момент, когда мы Казанда собрались бик күп создать детскую затлы студию, балалар в төркемнәре городе бар Казани иде. были Бик шикарные профессиональ детские төркемнәр. коллективы, Һәм просто без профессиональные. үзебезне И күрсәтеп, пробиться алар нам арасына вот чыга где-то алмас что-то идек. было бы Созвездие нереально, йолдызлык если белән бы не очрашмасак. наша встреча Чынлап с әйтәм. созвездием, скажу Чөнки я без честно, да. йолдызлыкка балаларны Потому что, чыгарганда, когда мы алар выставили тик детей бер в сыйфат белән созвездии, аерылып торалар единственное, иде. чем отличались наши дети, Һәм бу техника это түгел. было Ул не чакта техника техника, юк иде техники әле. на тот момент не было Костюмнар да юк никакой. иде. Ләкин Не нәрсә было, белән может быть, аерылып костюмов, тордылар может быть, безнең я точно. балалар. Но чем Моны мин отличались бик наши төгәл дети, әйтә алам. это Ул точно, абсолютно. сәхнәгә, залга Посылом, с каким энергияны мы выходили на тарату. сцену. Бу Это были төп түгел счастливые, бәхетле, үз уверенные үзләренә в себе ышанулы, дети с огромным энергия заряды белән энергетическим, тулы вот балалар энергетическим иде. зарядом. Просто Аяктан сносили. йыгалар иде Я алар. вот прям без Бер дә ложной елмыйча скромности әйтәм, могу алар сказать, шундый они были яраткан такие балаларым, любимые, үз так үзләренә уверенно ышанып, делали свои корявые бәхет белән движения. тулып, бию хәрәкәтләрен зрители не могли кәкре просто басып их башкардылар.
Һәм иң кызыгы, нәкъ менә созвездие йолдызлык фестивале балаларның бәхетле булуына юнәлтелгән. Минемчә, бу иң мөһиме. Шуның өчен мин аны яратам да. Монда балалар булып калырга тиеш. Һәм югары профессиональ жюри моны бәялый алды. Чынлыкта алар бит безнең балалар бигән хәрәкәтләр өчен туктатып куарга тиешләр иде. Тик нәкъ менә алар балалардагы бәхетне, сәхнәдә булган шиксез шатлыкны билгели алып, безгә ярдәм иттеләр. Безнең өчен ул вакытта бу шул кадәр мөһим иде. Ә хәзер без инде техника өстендә тырышып эшлибез. Бу егетләр, кызлар белән. Монда Гүзәл, Олег бар. Алар безнең беренче укучыларыбыз. Алар 6-7 яшьтән килделәр. Шулай әкренләп бүтәннәре җыела башладылар. Ә хәзер алар үзләре педагоглар. Хәзер алар студиядә бәләкәй балалар белән шөгыльләнәләр. Һәм мин аларга балаларның аяклары, куллары, аркалары белән җентекләп эшләүләре өчен аеруча рәхмәтле. Шул ук вакытта алар шатлык, бәхет турында онытмыйлар. Чөнки минемчә нәкъ шулар өчен балалар безнең төркемгә киләләр дә инде. Дуслар, туктагыз әле. Кая китеп беттеләр безнең егетләр һәм кызлар? Аңламыйм. Әллә үзем генә калдым? Үзем генә түгел икән. Хәзер нәрсәдер булачак.
Менә шулай импровизация рәвешендә безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Тик бу кадерле тамашачыларыбыз әле нокта түгел. Исән-имин булыгыз.